Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Исән-сау кайтып җитәргә язсын. Әлмәттән мобилизацияләнгән егетләрне Казанга заттылар. Алдаларны хәрби өйрәнүләр көтә. Иратларны нинди теләкләр белән затып калдылар. Балага тәрбияне ата-ана бирмәсә, туры юлга җәмгыять бастырыр. Чын тәрбияче нинди булырга тиеш һәм полиция хезмәткәрләре монда нинди роль уйный? Әкиятләр, фәнни басмалар һәм дәреслекләр. Алар китап патшалыгы дөньясына заталар. Китапханәченең көне ничек уза? Әлмәттән өлешчә мобилизация буенча чакырылган егетләр белән автобуслар Казанга китте. Хәрбиләрне узган атна ахырында һәм бу атна башына заттылар. Нефтче мәдәният сарае каршындагы мәйданга солдатларның туганнары һәм якыннары җыелды. Иратлар башта таның училищесында укулар узачак. Шуннан соң аларны махсус хәрби операциягә җибәрәчәкләр. Понимаем, что надо. А кто если не мы? Рәмискә чакыру кагазын эшендә биргәннәр. Ул нефть өлкәсендә мастер булып эшли. Җыелу пунктына дуслары белән килгән. Рәмис десант гаскәрләре сафларында хезмәт иткән. Ул вакытларны егет ниндидер җылдык белән искә ала. Инструктаж башланганчы хезмәт хакы киләчәк картаны рәсмиләштерергә, юрист белән кредит каникуллары буенча киңәшләшергә һәм социаль яклау белгечләрендә билгеләнергә вакыт бирелә. Җыелышта исә район башлыгы мобилизациягә эләгүчеләргә түләүләр һәм аларның гаиләләренә күрсәтеләчәк ярдәм турында җентекләп сөйләде. Сораулар туган очракта 26-01-01 номеры буенча мөрәҗәгать итәргә киңәш бирде. Со всеми работодателями работа тоже проводится. Вас никто не имеет права уволить, ни задним числом, никак. Если подобные факты будем с ними разбираться. Хәрби чакырылышка төрле һөнәр вәкилләре эләккән. Аларның һәрберсе хәрби белгечлеккә ия. Хәрби хезмәт һәм сугыш тәҗрибәсе булганнарны мобилизациялиләр. Инструктаж дин әһелләренең фатихалары белән тәмамланды. Чакырылучыларга бераз вакыттан соң гаиләләре һәм якыннары белән хушлашырга вакыт бирелде. Хәрбиләргә кирәк яраклар белән тутырылган рюкзакларны тапшыралар. Оларны Әлмәтнең эшмәкәрлек җәмгыяте җыярга ярдәм иткән. Казанда укулар вакытында егетләр янына шәһәр хакимияте килеп торган вәгъдә бирде. Зәй районында яшәүче хатын-кызлар мобилизацияләнгән һәм махсус операциягә үз теләкләре белән киткән ир-егетләргә йон-оек башлар бәйли. Башка дистәләгән татарстанлылар кебек үк алар да хәрбиләргә җылы кием әзерләүдә үз өлешләрен кертә. Адилә Борханова дәвам итә. Һәр кич Имәнлебаш авылының әби-апалары мәдәният йортында җыела. Илдә барган вакыйгадан алар да читтә калмаган. Үзләре белән каба арчыклар алып, мобилизацияләнгән ир-егетләргә җылы уйык-башлар, бияләйләр бәйлиләр. Башта инде менә безнең апаларыбыз аларны Ширемәт, Түбән Кама районына Ширемәт авылына барып теттереп кайттылар. Һәм эрләп, иләрдә эрләүчеләребез дә бик күп, бәйләүчеләребез дә бик күп. Әйләнеп кайтуларын, сәламәт булып әйләнеп кайтуларын телибез. Бергә күмәкләп эшләгәндә күңелле дә, тиз дә була. Яшьләр дә олы буында әлеге тәкъдимне күтәреп ала. Һәркем үз өлешен кертергә ашыга. Авыл халкы бердәм булып мәдәният йортына сарык йоны китергән. Аны тиз арада күрше Ширемәт авылында теттереп тә кайтканнар. Имәнлебаш халкы сарыкны күпләп яратып асрый. Берәүләр йонны яза, икенчеләр эрли, әзер йомгаклардан күңел җылыларын кушып уйык башларда бәйлиләр. Эш тизрәк барсын өчен йон язу машинасында эшкә җиткәннәр. Үзләре гармунга кушылып элекке җырларны искә төшерәләр. Тик һәркайсының уенда бер теләк, изге ният. Мобилизацияләнгән ир-егетләребезнең аяклары, куллары туңмасын дип уйык башлар, бияләйләр бәйлиләр. Балаларыбыз өчен киткән егетләр өчен шушлай җын носкилар бәйлибез, бияләйләр бәйлибез, төрле эшләр башкарабыз. Без аларга саулык, сәламәтлек белән үз аяклары белән киттеләр, үз аяклары белән әйләнеп кайтуларын насыйп итсә иде Аллаһ Тәгалә. Уйык башлар әзер булгач, аларны ияләренә озату өчен гуманитар ярдәм җыю пунктларына илтеп тапшырачаклар. Имәнлебаш халкы башлап җибәргән изге гамәлгә Зәйнең күп кенә авыл җирлекләре дә бик теләп кушылды. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. ЮХИДИ бүлеге мәгълүматы буенча Әлмәттә ел башыннан бер пассажир баланың гомере өзелгән. Сабыйларны махсус утыргычлардан башка йөрткән өчен 1400-дән артык автомобильчегә штраф салынган. Бу күрсәткеч хукук бозу киң таралганнар арасында 3нче урынны били. Бала төп пассажир. Моны ата-аналарга юл хәрәкәте иминлеге белгечләре һәм инспекторлар аңлатырга тырышты. Я увидел, что полицейские стоят. Дочке говорю, ты пристегнутая, да? Пап, я, говорит, всегда же сразу пристегиваюсь.
Кызын балалар бакчасыннан алырга килгән Николай Фролов өчен бу тукталыш көтелмәгән, әмма күңелле булды. Автоинспекторлар ираттан документлар сорар урынына рәхмәт белдерделәр. Моның өчен күп нәрсә эшләргә кирәк түгел. Сабыйгны махсус креслода йөртүгенә дә җитә. Куркынычсызлык кагыйдәләрен санга сукмаган машина йөртүчеләргә нык кына уйланырга тәкъдим итә Николай. Безопасность детей. Балалар куркынычсызлыгы иң мөһиме булырга тиеш. Үз сәламәтлегеңне дә саклау зарур. Аларга үз карашларын үзгәртергә кирәк. Поменять взгляд на это. Бала төп пассажир гыйбарәсе акциянең исеме генә түгел, ул гомерлек кагыйдәгә әйләнергә тиеш. За 9 месяцев. Агымдагы елның 9 аенда Әлмәт юлларында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 18 авария тергәлгән. Аларда бер пассажир үлгән һәм 18 зыян күргән. Балалар өчен креслоның уртача бәясе 2500 сумнан башлана һәм 4500 сумга кадәр җитә. Креслоларсызга 3000 сум штраф яный. Шуңа күрә нарасыйны махсус утыргычта йөртү отышлырак чыга. Өстәвенә хәзер җитештерүчеләр берничә яшькә туры килерлек җайланмалар тәкъдим итә. Детское удерживающее устройство. Сабыйларны дөрес йөртү җайланмалары балалар травматизмын һәм авариягә юлыкканда фаҗига булдырмау өчен иң нәтиҗәле чара. Күпчелек машина йөртүчеләр моны искәртмәләрсез дә аңлый. Конечно, безопасность это в первую очередь. Александр Федоровның машина йөртү стажы 20 елдан артып киткән, әти ролен 12 ел гына башкара. Аның кызы берничә кресло алыштырырга өлгергән. С 1,5 года, наверное, уже. Казаннан мин аны автоюлькада алып кайттым. Яшь ярымнан автокреслода йөри башлады. Юрки, а потом уже садись в кресло. Да, с 1,5 года. Бала төп пассажир акциясе барышында дистәләгән машина йөртүчене тикшерделәр һәм бер генә кагыйдә бозу очрагы да ачыкланмады. 12 җәмәгать тәрбиячесем иң исеме өчен көч сынаштым. Әлбәттә, ел саен үткәрелә торган иң яхшы җәмәгать тәрбиячесе конкурсының сон этабы узды. Катнашучылар арасында спорт түгәрәкләре тренерлары, балык булмаганнар эшләре буенча инспекторлар һәм мәктәп мөгаллимнәре. Кем ул җәмәгать тәрбиячесе һәм ул нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Вокруг должны быть такие счастливые дети, но не всегда всем везет, уважаемые коллеги. Бәхет елмаймаганнарга җәмәгать тәрбиячеләре ярдәмгә килә ала. Әгәр тәртип бозу җитди икән, алар урынына балык булмаганнар белән эшләү инспекторым яки җинаять башкарма инспекциясе белгече килә. Зөлфирә Батыршина иң яхшы җәмәгать тәрбиячесе конкурсының муниципаль этабы җиңүчесе. Хәзер ул зон этабында катнаша. Ул 9 яшь үсмер тормышында катнашкан. Башка мөгаллимнәрдән аермалы буларак, ханымга хөкем ителгән, әмма ирекләреннән мәхрүм ителмәгән балалар теләгән. Быел 2 шәкерткә азрак булган. Шуңа да Зөлфия Батыршина чын күңеленнән сөйнә. Димәк, ким дигәндә 2 сабый җинаять юлын сайламаган. Берәүләргә озак һәм күп сөйләшүләр кирәк түгел, икенчеләре белән сөйләшергә инде соң. Җинаять кылынган икән, димәк, җәза белән бергә тәртиптә төзәлергә тиеш дип саный Альбина Саматова. Хөкем ителүчеләрне төрле чараларга, шул исәптән волонтерлык хәрәкәтләренә җәлеп итәргә тырышалар. Спартакиада, волейбол буенча турнир йөзүдә каралган. Әлеге системада ул 2нче елын эшли. Гомумән дәүләт хезмәтенә 16 ел гомерен багышлаган. Моңа кадәр 10 ел җәмәгать судында. Соңрак 5 ел ришвәтчелеккә каршы көрәш буенча мэр ярдәмчесе булып эшләгән. Альбина Саматованың шиге юк, андый балаларны җәмгыятьтән аерга ярамый. Киресенчә, алар кеше арасында йөргә тиеш. Аның карамагындагы үсмер кайчандыр туры юл сайламаган һәм гаепләнүчләр эскәмиясенә эләккән. Үсмер шартлы срок белән котылып кала. Хәзер Альбина Саматова судка аның җинаятьчелеген бетерү турында гариза әзерли. Зона этабы җиңүчесе Казанга республика конкурсына юл алачак. Октябрьдә мәктәп китапханәләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Һәр белем бирү йортында китапханәләр каралган. Анда эшләүчеләр укучыларны дәреслекләр, матур әдәбият белән тәэмин итә. Хезмәткәрләр укучылар белән һәр вакыт тыгыз элемтәдә тора. Шундыйларның берсе белән Айгөл Хөсәенова танышып кайтты. Дәреслекләр алардан кала төрле эчтәлекле әдәби китаплар һәм ягымлы үзенә тартып торучы китапханәче. Һәр мәктәпнең китаплар хуҗабикәсе, китаплар яшәгән почмагы бар. 2нче санлы мәктәп китапханәчесе Гөлнара Гыниятова инде 30 елга якын балаларда китапларга мәхәббәт уята. Укып бетергәннән соң эшкә кайттым инде. Әлеге распределениелар була, распределение буенча мин Итаза авылы районы Салкын-Чишмә авылына эләктем. Анда 3 ел эшләгәннән соң Баулага кайттым. Балалар белән эшләве бик күңелле. Мәктәп библиотекасы инде ул мәктәп өчен зур таяныч. Мәктәп белән китапханә бер-берсенә бик нык бәйләнгән ди Гөлнара ханым. Балалар, бигрәк тә башлангыч сыйныф укучылары үзләре теләгән китапларны сайлап алып укырга дип тәнәфес саен китапханәгә ашыгалар. Дилә Гәрәева 2нче санлы мәктәпнең 3нче сыйныфында белем ала. Ул китапханәдән алып әкиятләр укырга ярата. Мин
Яратам әкиятләрне укырга. Китапханәгә балалар китап журналлар укырга гына түгел, шахмат уйнарга да керәләр. Биредә узган ел гына шахмат уйнау почмагы да ачылган. Гөлнара Гыйниятова гади китапханәче генә түгел, аңа балалар белән сыйныфтан тыш чаралар да уздырырга туры килә. Балалар белән ныклап якыннан эшлибез. Күпчелек безнең китап күргәзмәләре оештырыла, һәрбер датага, һәрбер темага. Һәрбер язучының юбилеена китап күргәзмәләре оештырыла, аңа обзорлар оештырыла. Шулай ук башлангыч сыйныф укучылары белән квест игралар да үткәрергә туры килә. Төрле яшьтәге балаларның кызыксынуларын канәгатьләндерү өчен мәктәп китапханәсе ишеге һәрвакыт ачык. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.